Күгәрсен районында халык ижады фестивале үтә. Фестивальдә Башкортостандың һәм Россиянең төрле төбәкләреннән ижади төркемдәр сакырылган. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсем Әйштанова. Программабызның кунагы фестивальдың координаторы, Республика халык ижады үзәгенең фольклор буенча баш белгесе Гөлгенә Баймардина. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Күгәрсен районында оештырылган фестиваль масштабы буенча киң генә булмакчы, география буенча Гөлгенә Өлтүнә кайдан кемдер катнашырга теләк белдереп гариза җибәрде һәргә әле? Әлеге вакытта без 200-дән ашу әйтәм килә инде. Гомумән анда ансамбльләрдә айрым башкаручылар да бар һәм конкурслар эсендә бар дип әйтмәкчемен. Морадымның моңлы хазинаһы ошыгаса район кимәлендә үтеп килһә, быел инде без республика кимәленә сыгарып һәм эсендәге концепцияны мин әзрәк кенә үзгәртеп һәм әйтергә кирәк, монда фольклор, шундай әйтәбез, халык сан бейүләр, ул коллектив башкаручылар, айрым башкаручылар һәм шундай патриотик рухтагы йырлар бәйгеһе буласак. Райондарға килгәндә инде монда Әбиялил, Бөрьән, Йыян-Сура, Дәүләкән, Бәләбәй, шул ук Күгәрсендәр үзләре бихисап кына, Мәләвез калаһы, гомумән әйтергә кирәк, 300-ләгән гариза һәм уларның араһында Түлгән районы Ырымбур өлкәһе лә бар. Һәм әйтергә кирәк инде, улар бер генә номинациялар түгел, менә конкурслар икәү тиен бит инде. Шуларның төрлеһендә катнашалар. Гомумән әлеге вакытта 300-гә якын конкурсанттар гариза бирде. Төбәк гомумән был республика кимәлендә генә түгел, гомумән башкортлар яшәгән һәр төбәктән килеп катнашалар дигән бит положениегә шуны язган инек инде. Шунлыктан менә Ырымбурдар ихлас менә катнашалар инде, Алла бирһә. Күршеләр Күгәрсендәр ысынлап та шулай һәм нимәһен әйтәһем килә инде. Быел без менә уның положениены әйтәһем килә инде. Гомумән ул район кимәлендә генә үтеп килһә, бренд буларак гомумән ысынында алганда бит инде тап ошол бренд мероприятияларын вакытында Мортаза Гобайдулла улы бит инде безнең тәүге президентыбыз, бөтә Башкортстанды гөрләтеп эшләп килгән безнең зур шәхесебез бит инде юл аскан һәм шул ук мәктәптәр, клубтар астылар, ошонда гөрләшеп, безнең төрле коллективтар, халык ижадын пропагандалап, зур матур шундай әйтәйек таланттар үсеп сыкты бит инде. Тап менә шуга мин быел инде ни өчен без Мортаза Гобайдулла улына багышламайбыз буны дип положениелар без менә шулай итеп кертегендә яңлык һәм шәхес истәлегенә арналган. Шәхес истәлегенә, гомумән артабан был шәхес истәлегенә безнең Мортаза Гобайдулла улы Рәхимовка арналасак. Әлбәттә, шуның өчен уның зур шәхес президенттың туган авылы да буласак без һәм гомумән ошо районда үтәсәк шундай сара тап уның исеме бәйле булырга тиеш дип без исәпләйм. Һәм ысынлап та без шәхестәребезне онытырга тиеш түгелбез, чөнки уның эшләгән эшләре бихисап һәм баһалап беткеһез. Менә шуныга ла без менә бында сакырдык инде жюри агзаларын. Тап менә ул вакыттан бергә эшләп килгән халык артистлары, шул ук якташы Газим Ильясов, Рафаэль агай Амантаев та лайык, Нур Даутов, Ямиля Бикбаева. Гомумән менә ошондай без сакырдык инде. Шул вакытта ижадтарын башлаган һәм яшьтәр менә үсеп сыккан талантлы шәхестәрне лә бында сакырып көтеп калабыз инде. Гөлгенә Өлтүнә, был фестиваль 2 конкурстан тора. Яңлышмаган, беренчеһе ул да булһа илһөярлек йырдарын башкаручылар, икенчеһе ул фольклор биюләрен башкаручылар. Ошо 2 конкурс арасында һөйләп китәгез инде. Тәүгеһендә мугаенда илһөярлек йырлары булгас, унда композитор йырдары ла, үзешмәкәр композиторларның һәм шагыйрьләрнең әсәрләре лә катнаша алалар. Илһөярлек әйтәйек, бәйгеһендә дип әйтәбез инде, йырсыларының бәйгеһендә ул авторлар үзләре сыгарган шул ук йырдар булуы ихтимал һәм шул ук халык йырдары ла инеп китәргә мөмкин. Бында инде
ансамбльдар, ниндәй дә булһа ансамбль, ул вокальмы, ниндәй дә булһа этно әйтәйекме, шундай группа дип әйтәйекме, айрым башкаручы булганмы, булар бөтәһенең дә тематикаһы ул илһөярлек менән бәйле. Шунлыктан бында мин карап сыккайным инде, без хайлап алуга әзерләгән гаризалар араһыннан бында дуэттар да бар, квартеттар да бар, фольклор ансамбльдары ла бар, вокаль ансамбльдары ла бар. Гомумән моны безнең эш еңелдән генә булмаячагын аңланым. Баһалаучы төркемнең эше авыр гына була димәк. Бик катмарлы гына булыр дип уйлайм инде. Шуннан халык бейүләренә килгәндә, фольклор бейүләре, халык бейүләре дип әйтәбез инде, урында гына сыккан, гомумән теге халык сан булган, кемдәндер отып алган, кемдәр уныга бәлки менә Кәкүк бейеүе бардыр да, ул шул авылда гына яшәгән дә бит инде, Кәкүк батырга арналган, элек уны ирдәр бейгән, хәзер катын-кызлар ниңәлер заманлаштырып бейи башлаган. Менә шуга уның теге тарихын белеп, легендаларын белеп халынган бейүләрне без уйлайбыз инде күрһәтерләр дип. Димәк, бу үзенә күрә фольклор экспедицияһы булуы ихтимал. Ысынлап та без үзебезгә Алла бирһә, бәлки менә шундай яңа исемләрдә асырбыз. Бул беренче тапкыр гына үткәрелә, бәлки ишетмәй калгандар да бардыр инде. Гомумән артабанда без менә ошо үзебезнең халык ыньяларын туплау буенча ла ошо эште ошонда кертәрбез дип уйлайбыз. Ошо сара эсендә бөтәһендә барынгай тупларга ла уйлайбыз. Гомумән бу фестивальдың программаһында күрһәтелгән, онда шулай осталык дәресләре була дип. Улар нимәгә арнала? Ниндидер ошо фольклор иҗатты үстерүгә нимәгә арналасак? Әлбиттә, менә бу иң тәүдә халык иҗатын яхшы белгән, безнең шулык рус әйтһәк, без знаток дип әйтәбез, инде халык иҗатын төптән белүче безнең апайдар, агайдар, менә үзләренең иҗаты менән бүлешәсәктәр һәм шулык эпосты башкарганда уларны бөтәһе лә белеп бетмәй. Шулай бит инде. Улар эпик комарткаларыбыз да безнең патриотик, шулай итеп илһөярлек менән бәйле бит инде. Шунлыктан шулык халык бейүләрендә лә бит инде сагылыш тапкан, төптән белгән ошондай белгечләр менән без шул осталык дәресләре үткәрмәкчебез инде. Һәм шулай ук бында балалар да килә бит инде, кул эшен яраткандар шулык киләсәк, улар өчен дә майдансыктар була. Гомумән без беренче елда моны ошолайрак итеп башларга уйлайбыз, ниятләйбез. Эш хәерле булган, шулай бит. Алла бирһә, амин, шулай булган. Гөлгенә Вәлитовна, бына ошондай фольклор байрамдары улар бер Куарсын районында гына үткәрелмәй, республиканың башка төбәкләрендә лә еш үтеп тора. Бу әлбиттә куанычлы күренеш, димәк, республика халыкларының иҗады, фольклоры ул хаклана, димәксебез. Шулай да ошо хаклаудан тыш тагы ниндәй уның максаты бар һәм бурычлары ошондай фольклор байрамдарының? Әлбиттә, ошондай фольклор байрамдары безнең урындагы, ерлектәге ошо халык иҗатын хаклап һәм яшь буынга yetkерү дигән максатта оештырылһа, икенче ягы уның без ошонда без үзебез өчен яшь таланттар да асабыз. Һәм әлбиттә улар артабан бәлки үзләренең профессиональ шунлай сәнгать менән бәйләрдәр. Шунлыктан без уйлайбыз инде яңа исемдәр асырбыз һәм уларга ниндәйдер юнәлеш шунда ук күрһәтербез дип. Шунлыктан бит инде монда без шул Нур Даутовты ла сакырганбыз. Әгәр дә шундай шәп балалар, яшьтәр бар икән, уларда сәнгать өлкәһенә сакырып юллама бирү дигән һәм әзрәк юл күрһәтеп җибәрергә, менә шунлыктан да бер яктан уның максаты шундай инде. Һәм әлбиттә безнең республикала был гына фольклор байрамы түгел. Менә бер-ике көнлек кенә без Салават районында үткәреп кайттык Салават йыйынын. Һәм апрельдән азагында Илеш районында күп ханлы шундай күп кырлы дип әйтәм инде. Башкорт этник фестивале үтте, Аваз исемле. Шул ук Стәрлетамакта ашказар булһа, Шаранда үтә безнең туй йолаһы менән бәйле, шундай туй йолаһы исемле йолалар фестивале бит инде. Гомумән безнең төбәктәрдә ошондай этник фестивальләр бихисап кына хәзерге вакытта һәм һәр төбәктә ошо сараларның үзенең үзенчәлеге бар. Мәсәлән, Курайда алайык, Курай байрамы
һәм шул ук Курай байрамы Октябрьскийда гына түгел бит инде, шул ук шәхестәр менән бәйләнгән, Ишмөхәммәд Дилмөхәммәтов менән бәйләнгәне Елайыр районында үтә. Бездә менә ул бит инде халык иҗадының бер төре бит инде. Ул да фольклор халык иҗадына карай. Бездә менә ул гомумән күп шундай безнең байрамдар шул ук бейүләр менән дә бәйле һәм күп халык әйтәбез бит инде, күп халыктар менән бәйлеләре бар. Бихисап безнең Башкортостандагы ошо бренд мероприятиялар, һәрбер районда үткән бренд мероприятиялар, алар әлбәттә иң тәүдә халык иҗадын һаклап алып калу һәм пропагандалау, яшь буынга yetkерү максатында оештырыла. Һәм матди булмаган үзебезнең байлыгыбызны, комартларыбызны теркәү реестрда бар бит әле. Ошо фольклор байрамнарына унда реестрга теркәлгән байрамдар, я булмаһа башка комартларыбыз бармы? Әлбәттә бар. Комартка тигәч тә, моны әйтәһем килә, без 5 ел, быел 5нче тапкыр яшьтәр арасында ла шундай зур республика кимәлендәге форумда оештырырга торабыз инде. Ул Әбиел җирлегендә электән үтеп килә, уның хатта исеме Комартка дип атала. Без менә ошо Комартка фестивалендә буындарыбызды барлайбыз. Яшьтәр 45 яшькә хәтлем буындарын барлай, өйрәнә һәм уларның ниндәй киемдәре булган, тарихын, гомумән ошо йырдары ниндәй булган, менә ошонда бөтә күрһәтәләр үзләренең кул эшләрендә. Уныһы шуныһы менән аерыла. Бында инде кием халымын да, шул ук кәсептәрен дә барлай торган яшьтәр арасындагы шундай форум инде. Күгәрсендә әйтәһем килә инде. Күгәрсендә бөтенләй икенче. Мортаза Гобайдулла улы бит инде үзе шул хәтлем халыктың уртаһында йөреп, халык иҗадын нык яраткан, безнең бер фестивальдә ла калдырмай торгайны, тап уртаһында йөри торгайны. Шуңа был фестиваль инде Күгәрсендәге шуныһы менән аерыла. Ул йыр биюҙе нык яратты инде. Халык иҗадын нык яраткас, менә тап фестиваль уның исемен данлап йөрөтәсәк инде. Шулай итеп, Күгәрсен районында үтәргә тиешле Мортаза Рәхимов иҫтәлегенә арналган фестиваль, әгәр уннан барып күрергә теләүселәр булһа, ҡасан башлана һәм ҡайҙа барырға? 19 июнь Күгәрсендә Морадым табиғи паркында үтәсәк. Һәм нимәһен әйтәһем килә инде, без 9дан бәйгеләрҙе ҡарай башлайбыҙ иртәнге. Сөнки безнең бәйгеселәр бихисап һәм әлбиттә килһәләр, иртән килһендәр ҡарарға бәйгеләрҙе, анда йәштәр ҙә була, ололар ҙа, гомумән төрлө йәштәге әйтәм инде ҡатнашыусылар. Һәм бында йыр һәм йыр бәйге һәм бейеү бәйгеһе халыҡсан булган. Менә гомумән шундай этнофестиваль һәмәк буласаҡ инде гомумән. Килһендә бында ҡул эштәре лә бар, бәлки менә үҙҙәренең ҡул эштәрен шунда һатыуға килтереүселәр ҙә булыр. Оҫталыҡ дәрестәре үткәрергә теләгән шул уҡ кемдәр ишетә, саҡырып ҡалабыҙ инде, килһендәр. Сөнки бындай бәйгеләрҙә без балаларҙы ла үҫтерәбеҙ. Әлбиттә, әлеге ваҡытта балаларҙың йәйге каникулы ваҡытында ошондай бәйгеләргә йөрөргә кәрәк һәм үҙебеҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың төрлө төбәгенең матурлығын да күреп, ял итеп һәм шул уҡ әйтергә кәрәк, үҙебеҙгә илһам да алып ҡайтырлыҡ шундай саралар бар. Рәхим итеп килегеҙ. Күгәрсен районы 19 июнь Морадым табиғи паркында үтәсәк, сәғәт 9-да башлана. Рәхмәт һеҙгә, Гөлгөнә Вәлитовна. Фестиваль уңышлы үтһен дигән теләктәбеҙ һәм яңы исемдәр асын. Хөрмәтле тамашасылар, Республика халыҡ ижады үҙәгенең фольклор буйынса баш белгесе Гөлгөнә Баймырҙина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.